12 июнь Өфілі Рәсей күнімен бір рәттен башқалабыздың күні білдірәне бұйыл, оға 451 ел тұла. Хауымағыз эфирда интервью студияла Гүлсима Иштанова. Қала күніне нинде программа әзірленген бұл хақта біз Өфі қала хакиметінің мәдәниет һәм сәнғат идаралығы етәксігі орын басары Салау Дәулетшін мәхиләшә біз. Хауымағыз Салау Хайырлы күн. Программа 6 июньден башлана шекелі қала күніне арналған. Зур матур сыралар 6 июньден башлана. Бәден 6 июньден башлап Өфілі матур, шундай күләмле фестиваль башланды. Ул Росгвардияның бейеу һәм ер ансамбльдары фестивалі. Ул фестивальдің география бик киң. Волга буе хәрби округынан, Көнсығыш хәрби округынан, Север хәрби округынан Росгвардияның коллективтары бездә Өфелә елды әйе. Улар 6-нан 10-на тиклем ГКЗ Башкортостанда концерт программалар күрсәтәләр. 11 июньдә улар Өфе калаһының парктарында, 5 паркында, ул Кашкадан, Якутова паркы, һәм Волна паркы, Дим паркында улар безнең Өфе халык гражданнарына, яшәүчеләренә концерт күрсәтәләр була. Демәк, 6-га башланган сарай яйлап кына 12-гә тиклем табан бара. Беләбезсә, 12 июнь һәм 4 көн ял көне була, һәм онда беренче дата тап килә. Ул беренчедән Рәсәй көне. Һәм милли батырыбыз Салават Юлаевтың тууына быел 271 ел. Һәм бына ошо саралар программаларында үзенең урын алган. 12 июнь, әйтеп киттек инде, ул Рәсәй көне, кала көне, Салават Юлаевка 271 ел, һәм без елага буенча 12 июньдә Салават Юлаев һәйкәленә, Шәйхзада Бабич һәйкәленә һәм Дуслык монументына сәскә һалу тантаналарынан башлайбыз. Безнең шулай ук 10 июньдән 12 июньгә тиклем Өфелә Минск көндәре үтә һәм безнең шул әйтеп киткән сәскә һалу тантаналарында Минск калаһының башлыгы катнаша. Безнең кунак тиһәк була инде. Минсктан безгә хакимият эшмәкәрләре генә түгел, артистлар да килә. Ул артистлар кала мәдәният һараенда 10 июньдә Минск дуслары ниятегән концерт узгара. Ул концертка кызганычка каршы инү сакырулар менән генә тиһәк була. Һәм Планета Сауза үзәгендә 10 июньдән 12 июньгә тиклем Белоруссия ярминкәһе үтә. Белоруссиянең товарлары ярминкәһе буласак. Әйтегез әле, бына үткән азнала гына уен һәм уендар фестивале тамамланды. Әйдә уйнарга дип аталган. Уннан алда китап байрамы булгайны һәм башкаларның совет урамында һөнәрчеләр урамы барлыкка килде. Бына һез әйттегез әле, Беларусь Республикасыннан килгән кунакларның товарларын сауда үзәгендә алырга була дип. Үзебезнең һөнәрчеләрнең шундай урамы булырмы, тагыла бер тапкыр мөмкинлек булырмы кала һәм кунакларга? 12 июньдә 15 июньгә тиклем Уфа арена үзәге майданында, уның тирәһендә гастрофестиваль үтә. Һәм шул гастрофестиваль секторында тиһәк була. Өфе калаһы сәнәгать предприятиялары казаныштары күргәзмәһе һәм ремесленная ярмарка үтәсәк. Демәк, һөнәрчеләрнең товарларын ошо Өфе арена Болхара эргәһендәге майданда барып табырга мөмкин. Чөнки күптәргә бу мөмкинлек охшаны, һөнәрчеләрнең үзесендә зур мөмкинлек дип әйтергә була. Аңлавымча, быел махсус рәвештә яүлеләр урамы булдырылмаячак. Әгәр дә Болхара тирәле һөнәрчеләр йыла икән? Шулай ук һөнәрчеләрнең товарлары менән товарларын һатып алырга барырга була, Ленин майданына барырга була. Онда безнең ел һайын узгарылган программа, концерт программаһы Росдрам театры алдында үтәсәк. Ленин майданында
һөнәрчеләр ярминкәһе узасак һәм балалар өчен безнең ул сараның партнерлары балалар өчен төрле уендар узгарасак. Демәк, балалар өчен уен саралары бары тик Ленин майданында гына була, әллә башка урындарда да балалар менән йөртергә мөмкин. Гастрофестиваль секторында ла унда айрым балалар өчен сәхнә, балалар өчен майдансык бар, унда ла уендар һәм концерт программалары узасак. Әйтеп киткән шул Ленин майданында ла зур, матур майдансык тик шул балалар өчен генә буласак. Каланың башка райондарында, беләбез, калала 7 район, уларда нинди программа? Быел без бөтә каланың райондарында ла бер вакытта концерт программаһы узарга булдык. Мен әйтеп киткән шул Русдрам театры алдындагы концерт программаһы 12-нән көндезге сәгать киске 2-гә тиклем узса, бөтә каланың райондарында ла, парктарда, ул Калинин районының Первомай паркында, Дим районының Дим паркында, бөтә парктарда ла концерт программалары шулай ук 12-нән көндезге сәгать киске 2-гә тиклем узасак. Балалар менән йөртергә мөмкин. Үзеңнең иң якын паркыгызга барып, гаилә менән күп вакыт узгарга була. Спортчылар өчен нинди саралар каралган? Шулай ук Уфа-Арена мәйдансыгы тирәһендә гастрофестиваль үткән вакытта Өфе кала хакимияте кубкы исеменә көрәш ярышы узасак. Иң зур сара шул тиһәк була. Бөтә каланың бөтә райондарында ла спорт ярышлары узасак, пляжный волейбол буенча, мини-футбол буенча спорт саралар күп узасак. Бына һез әйттегез, Беларусь Республиканың кунаклар көтелә, уларның катнашлыгында концерт, әлбәттә анда иң үсекле ветерандарды һәм башкаларны сакырабыз. Ветерандарды сакырабыз, ветеран оешмалары. Башка майдансыктарда кемдер чыгыш яһай, нинди концертлар көтелә? Русдрам театрында безнең кала мәдәният һарайлары, артистлары һәм коллективтары концерт программа куясак, улар бөтен кала халкына билдәле. Безнең артистлар барыны да сакырабыз. Беләбезсә, быел салют булмаячак. Юк, салют быел булмаячак. Автомобилистларга нинди кәңәшләр yetkерәсегез? Кайсы урамдар ябыла? Быел 12 июньдә ундай зур урамдар ябу көтелмәй. Автомобилистлар үзләренең планнары буенча бөтә юллар буйлап йөри ала. Тагын инде мәдәни саралар турында әйтергә теләр идегез безнең тамашачыларыбызга. 12 Нимәне белмәй калмагандар? 12 июньдә нык әһәмиятле мөһим сара, ул Изге Өфе проекты сиклегендә без Изге Өфе дигән социаль центр каласа, унда мөмкинчелекләре чикләнгән балалар өчен шундый матур центр булдырыласак, уласыласак. Рәхмәт әңгәмәгезгә һәм программаның үзенчәлекләре белән уртаклашканыгызга. Хөрмәтле тамашачылар, шулай итеп Өфе калаһы үзенең сираттагы туган көненә әзерләнә. Уның программаһы белән бездә кала хакимиятенең мәдәният һәм сәнгать идаралыгы итәкчесе урынбасары Салават Дәүләтшин таныштырды. Игътибарыгызга зур рәхмәт.